Это только малая часть книг, которые поступили из вашего личного фонда. Әлеге китапларны төрле елларда Минтимер Шәймиевкә бүләк иткәннәр, бүген ул аларны үзе Милли китапханә фондына тапшыра. Бирегә аның шәхси архивыннан 4000 китап китергәннәр. Дәүләт киңәшчесе өчен аның һәрберсе кадерле. Шуңа да аларны киштәләрдә күреп хатирәләрен яңарта. Айтматов, Аржа Сулейманов, мы втроем как-то вот так сошлись. Всего не расскажешь. Әлеге киштәләрдә илебез тарихы, аның танылган шәхесләре турында меңләгән китап саклана. Һәм инде аларның беренче битләрендә Минтимер Шәймиевкә юлланган менә шушындый хатирәләр, хатлар саклана. Һәм инде бүгеннән китапханәгә килгән һәркем алар белән килеп таныша ала. Бу кыйммәтле ядкарларны Минтимер Шәймиев сирәк китапларны саклауга багышланган халыкара конференцияда тапшыра. Әлеге изге эшне чын күңелдән башкарам дип искәртте ул. Наше поколение знает цену книг. Очень правильно сделано. От книги надо говорить. Почему? Потому что это есть источник знаний и труды. У нас богатый фонд книг и бережные отношения. Стараемся, значит, и восстанавливать, и их беречь. Бу безнең фондыбызда иң борынгы китапларның берсе. Приемы циркуля Элиники дип атала. Бу китап 300 ел элек басылган, шуңа күрә аны махсус шартларда саклыйлар. Барысы да Татарстанның тарихи мирасы киләчәк буыннарга да җитсен өчен кирәк. Республика Милли китапханәсенең кулъязмалар һәм сирәк китаплар бүлегендә генә дә меңләгән шундый кыйммәтле документ саклана. Хәзер аларның һәрберсен цифрлы форматка күчерү юнәлешендә эшлиләр. Национальная библиотека Татарстана, конечно же. Татарстанның милли китапханәсе иң яхшылардан санала. Аның уңай тәҗрибәсен өйрәнеп, башкаларга да танытырга тырышабыз. Минемчә, ул бөтен китапханәләр челтәрен киңәйтергә зур өлеш кертәчәк. Сирәк очрый торган китапларны саклау киләчәк буынга тапшыру эшенә зур IT-компанияләрне, бизнес вәкилләрен дә җәлеп итәргә ниятлиләр. После таких аплодисментов я все угодно подпишу. Шәхси фондыннан китаплар тапшырып, Минтимер Шәймиев та илебезнең мәдәни мирасын саклауга зур өлеш кертә. Эти книги, они будут всегда в абсолютном доступе. Әлеге китапларны һәркем алып укый алачак. Аларның хәзер нәкъ менә бездә саклану зур җаваплылык өсти. Бу басмалар бик кадерле ядкарлар. Рүзәл Шәрипов, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.